أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم ديتا أي مؤمنر كوب غماننا ساقلانغز خاقلقتا قايبر غماندا غناخ باردر هم كشلرنن غيبلرن تكشلمغز كش غيبن إزلمغز قايبرلرغزن غيبت قلماسن إلا سيزنين برارغز أولغان قرداشنين إتن أشاونو سيارم سيز ألبت تانا مكروخ كوردغز غيبت سيلاوني در شلاي مكروخ كوردغز الله دان قرقغز غيبت شلارنن توبة إتغز شيكسز الله توبة إتب تدرغن كشلارن غفو إتوشي هم رحيم لدر الله تعالى أدم بالاسن نشار ويدان بربرسن غيبن تكشلودن غيبتن سيلاودن تيدا Хатта гайбат сүйлеуне үлген кардашының ите ошауға тиңли Аллаһ субхана тағала. Бүгінгі күнде гайбат ошар ой бір-біріңнен шиклену халықның бір сифатына айланып бара. Халқымыз мәжілістерін сирек орақсыз уздыра. Орақлы мәжілістер шын мәңгісінде олар енді шайтан тойлары, әхлақсыз жырлар, анекдотлар гайбат сүйлеп көңіл ашу һәм барабарсы да шайтан тойларында башқарыла. Һәм инде әлбәттә инде хәзер безнең инде үзгәртеп корылларга да инде без кайтуга да 30 еллап вакыт уза. Һәм инде мусульманча дип атала торган туйларыбыз барлыкка килә, мәҗлесләр барлыкка килә. Һәм аларның инде күбесендә фақат оракы гына булмый. Шулык сәясәт, шулык анекдот, бәлкем инде ул кадәр теге ашак түгелдер, әмма ансыннан да шәкерәк була торгандыр Аллаһ Тәгаләне, аның фәрештәләрен кушып сөйләгән анекдотлар. Һәм инде Аллах субхана тагала гафу кылсын, бу мәҗлесләр инде безне берләштермиләр, динебезнең күтәрелүендә дә тиешле роль уйнамыйлар. Гайбат элек тә булган, бүген генә уйлап чыгарылган әйбер түгел, әмма аны элек туктата белгәннәр. Бүген инде син гайбат сөйлисең дип туктатучы бик сирәктер. Зур галимләрнең берсе булган Хәсән Басрыйга бер кеше килеп әйтә: "Әй Хәсән, сине фәлән кеше яманлады һәм синең турыда ярамас сүзләр әйтте." Диде Хәсән Басрый сорады: "Кайчан, кайда яманлады?" диде. Ул кеше: "Бүген үз өендә" диде. Хәсән Басрый: "Аның өендә ни нәрсә эшләдең?" диде. Ул кеше: "Кунак булып ризык ашый идем" диде. Хәсән Басрый: "Әйтте, ничә төрле ризык ашадың?" диде. Ул кеше: "8 төрле ризык ашадым" диде. Шуннан соң Хәсән Басрый әйтте: "И ахмак, 8 төрле ризык ишеңә сыйган, бер сүз ишеңә сыймаган, шуны да миңа әйтәсең" диде. "Тор, и бузок, минем каршымнан чыгып кит. Синең сүзеңне тыңлап, аңа каршы бер сүз дә кайтармамын, ант итеп әйтәмен. Ул кешегә ярдәм итеп, ул оҗмакка кермичә, оҗмакка кермәм" диде. Куркытучылар булмаганга күрә кешеләр бүген гайбәт турында шулкадәр курыкмыйча сөйлиләр, һәм бездә инде әгәр дә кемдә менә кешеләрдә моны рәнҗетермен дип куркалар, теге гайбәт сөйләнелә торган кешене рәнҗетермен түгел, ә гайбәт сөйлә торган кешене рәнҗетермен дип куркып, аны бүлдермиләр. Сөйләгән дәвам итәләр, тыңлыйлар, инде күп вакыт кушып та китәләр. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә гайбәт турында: "Ган әби хурайрата әнна расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм кала: "Әттәруна мәл гайбәту?" "Калу: Аллаһ ва расулуһу агълам." قال ذكرك أخاك بما يكره قيل أفرأيت إن كان في أخي ما أقول قال إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته وإن لم يكن فيه فقد بهته Әбу Хурайрадан риwayat кылына, бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм иптәшләренең гайбәтнең нәрсә икәнен беләсезме дип сорый, иптәшләр аңарга: "Аллаһ һәм аның илчесе беләрәкләрдер" дип әйтәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Дин кардәшенең хушына килмәгән сүзләрне аның артында сөйләү" дигән. Иптәшләр аңа: "Әгәр әйткәннәребез дөрес булса да гайбәт буламы?" дип сораганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңарга: "Әгәр сөйләгәннәрегез дөрес булса гайбәт була, әгәр сөйләгәннәрегез дөрес булмаса яла яккан буласыз" дип җавап кайтара. Бу хадистән күренгәнчә, хәтта башка кеше турында аңа охшамаган әйберне сөйләү дөрес булган очракта да гөнаһ була. Һәм шуны истә торырга кирәк: гайбәт сөйләүче белән гайбәтне тыңлаучы икесе дә гөнаһта уртак. Ибн Әбу Джайх әйтте:
Бир кыска хатынын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга киргени белгили болду. Ул хатын чыккач Гайша радыялган айтты. Гынха ул хатын нинди кыскадыр деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям син аны гайбат кылдың диде. Гайша радыялган айтты. Мен бит ул хатында болган нерсени гына айттым диде. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аңа син онда болган нерсенин ношаррагын айттың диде. Һәм инде бу хадистан күренгәнчә дә башка кешедәге кимчелекне генә түгел, хәтта булган сифатының начаррагын әйтүдә гайбәт. Зәйд бин Сабиттан риваят кылына, бер вакыт пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллямгә сахабалар ит белән килделәр. Һәм Зәйд бин Сабиткә пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллямгә кер һәм әйт, дөреслектә без фәлән вакыттан бирле ит ашамадык, бу иттән берәр нәрсә безгә җибәрсен дип әйттеләр. Ягъни пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллямгә ит алып килделәр. Һәм Зәйдне кертеп җибәрделәр, әйттеләр, моның бер өлешен безгә дә бирсен иде дип. Безнең дә күп булган вакытлар ит ашаганыбыз юк дип. Зәйд бин Сабит киткәч, үзара менә Зәйд безнең кебек үк килде, һәм ул ничек утырадыр, һәм сөйләшәдер дип үзара сөйләштеләр. Ягъни гайбат кылдылар. Зәйд бин Сабит пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллямга кирип, аларның сүзләрен ишеттерде. Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям аларга әйтте, аларга әйт, чынлыкта алар әле генә ит ашадылар. Зәйд иптәшләре янына кайтты һәм пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәннәрне ишеттерде. Сахабалар Зәйд бин Сабиткә Аллаһ белән ант итәбез, без фәлән вакыттан бирле ит ашамадык дип әйттеләр. Зәйд пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллямгә кайтты, алар әйткәннәрен җиткерде, пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям чыннан да ашадылар диде. Зәйд кире аларга кайтты һәм бу хәбәрне җиткерде. Алар урыннарыннан тордылар һәм пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям янына керделәр. Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям аларга: "Сез әле генә кардәшегезнең итен ашадыгыз. Ит әсәре тешләрегездә төкерегез, хәтта сез ит кызылыгын күрерсез" диде. Алар кан төкерделәр һәм төбе әйттеләр. Моннан кайттылар, Зәйдтән гафу үтенделәр. Гайбат әлбәттә яхшы сифат түгел, ул начар сифат. Давага авыр бирелә торган шир. Бүген дин турында сөйләүче күп, бу ширдән котылмыйча алга китү булмаячак. Мөселман кеше башкаларның гайып хаталарын тикшермәс, киресенчә аның гайып хаталарын яшерер, сиритеп саклар. Кешегә иңелек үз хатасын тикшерергә өйрәнергә кирәк. Үз хатасын тикшерсә, башкаларның хатасын тикшерергә вакыты да калмас, һәм ул башкаларның хатасын тикшерүдән кызык та тапмас. Хурланыр гына. Гайбәт нәтиҗәсендә бүген туганлык җипләре өзелде. Үзара оралашу юк дәрәҗәсендә. Шуңа күрә дә милләтебезгә ишкичелек, наркомания, зина һәм башка бик күп әшәкелекләр тиз үтеп керә. Кешене җәмгыятебезне, милләтебезне саклый торган, калкан ролен үти торган кабиләлек, нәселлек, ругылык юк. Һәм аларның юкка чыгуында менә шу төп рольнең уйнаучыларының берсе шу гайбәт. Милләтне бетү куркынычы яны. Гайбәт сөйләү кешеләргә дөньялыкта гына түгел, бәлки ахирәттә дә зур бәләләргә дучар булуларына сәбәп була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мин күктә йөрткән киштә бер халык яныннан үттем. Аларның тәннәреннән ит кисерә, һәм алар шул итне ашыйлар иде. Моның соңында аларга әйтеләдер иде: "Сез үзегезнең кардәшләрегезнең итләрен ашагыз" дип. Һәм инде бу пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллямның күккә ашкан вакытында вакыйга турында барды. Һәм мин әйттем: "Эй Җәбраил, болар кемнәр?" дип. Җәбраил әйтте: "Болар синең өмәтеңнән гайбат сөйләүчеләр" диде. Шәригатебез буенча безгә бер-беребезнең кимчелеген эзләү, тикшерү, гайбатын сөйләү тыела. Бу мәсьәләдә Аллаһ субхана тагала Коръәни Кәримдә безгә буйырып әйтә: "Вәлә тәҗәссәсу вәлә яқтаб бағдукум бағда". Һәм бер-берегезне тикшермәгез, гайбын эзләмәгез. Бер кайберләрегез кайберләрегезне гайбат кылмасын. Бу буйрының мәгънәсе мусулман кешене тикшерү, күзәтү һәм аның ниндидер гайб эшен күрү һәм шул гайб эшен кешеләр арасында таратуның гайбатын сөйләүнең тыелуын аңлатуга кайтып кала. Чынлыкта гайбат сөйләп кешене төзәтеп булмый. Киресенчә аның дәрәҗәсен генә төшерү була. Һәм бу үзеңә башкаларга карата гайбат сөйләргә юл ачыла. Һәм җәмгыятьнең бузылуына гына китерелә. Ягъни кем турындадыр гайбат сөйлисең икән, ул мәҗлестә инде әлбәттә инде кушып сөйләүчеләр дә була. Һәм инде шунда ук утыручылар шушылай сөйлә дип үзең турында да сөйләячәкләр. Һәм инде бу менә шуның гайбәтнең таралуына сәбәп була. Бер гайбәт ул уже күпме гайбәткә китерә. Ислам диненә кайту белән генә беребез дә 100% яхшы якка үзгәрә алмыйбыз.
Hem in de kishine uzgertte betreft olmay. Onun ishin in de kutmadar waqt kerek. Uzun musulman sanan her biribiz. Uzi biz yaxshi yaqqa uzgarga umtulsağına biz nindidir derecege irishirge mümkün biz. Ey in de kim de kim uzun untu başkalarını uzgertirge tırşayken, onların kimçiligin izlev, hem tüzetuyla meşgul bulayken, ul uzi de tübençilike tüşüp harap bulaşak, hem başkalarını da harap buluğuna sebep bulaşak. Uzun musulman sanan kişinin başka musulmanların kimçiligin, Gaybın tekşeri başkalarına söyleyip yürüyün, hiç kine de anlap da bulmay, anlat da bulmay. Bize yok ise indi biz mine Müslümanlar arasında barganda, biz bit kup tügül bit indi yok ise. Baylarda tügül, baylıkta buluşmayız mine şunda, uzara ziyilganda da nedir, baylık turu şunda da gitmey. Onlarga ez bir, mınarga kup bir. Ya ise hakimetini de buluşmayız, olası da buluşmayız. Ama indi mine şu gaybetten ayrılığı bugün bitirip bulmay. Hem indi şu sıfatları, İndi mine şu gaybet söyleu, gaybet söylemeu, hem indi şuniler kişinin İslam dinine kirüvüne indi şatlanıp yürüyüsü orunda, kişinin İslam dinine kirüvüne şatlanıp yürüyüsü orunda, onun indi İslam'a kadar bulgan indi kimseliklerini çıkıp çıkarıp, onun gaybetini söyleu, indi ol, andı kişiler az tügül. Hem indi mine şu şulay tırıp söyleyip yürüyüler bugün günde, indi ayırıp dura, Bugünkü Müslümanların birinci Müslümanlardan, uzların kupmakine selefiler diye batasalar da birinci Müslümanlar, kup şugulları bugünkü Müslümanlar şugullenmegen, tıyılgan şugullar bilen şugullenilerinde. Hemin tevarını da İbn Gappas'tan rivayet kılına tırgan bir hadis getirle, bir vakit Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Kuatı itip hatta çarşav artında oturatıran kızlar da işlerle gitip hutbe söyledi. Ul bu hutbede eğitti. يا معشر من أسلم بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه لا تؤذوا المؤمنين ولا تتبعوا غورتهم فإنه من يتبع غورة أخيه يتبع الله غورته ومن يتبع الله غورته يفضح ولو في جوف بيته Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytı, itilleri bilen iman kitirip de, imanları kungallarına utip kire olmagan cemaatler, Müslümanlarını kıyırsıtmağız, onların kimçiliklerini de kazanıp, şıkınıp yatmağız, kim de kim Müslümanların kimçiliklerini tekşirip ömür uzdursa, Allah Teala onun özünün kimçiliğini tekşirir. Allah Teala kimin kimçiliğini tekşirse, onu mezhara kılır. Uz iyinde koşup yatsa da bundan kurtula olmaz. İslam dini kimçilik izlevden, onu başkalarına farz itüden, yani gaybetten başlanmay. Bizim mescitlerde uzara söyleşülerimiz gaylaga koytup kire, tuganlar, tanışlar arasında torala. Yani biz kilebiz, mine bugün cimgaga kilebiz, kilge şuraşabız, otnaga bir tapkır söyleşebiz. Hem indi yakşen mekteplerine okurga kilebiz, onda da şuraşabız, söyleşebiz indi. Hem biz nidi sözler söyleşebiz, şuraşa bizim gaylabizge koyta. Yakşı sözler söylesek, yakşı sözler koyta bizim gaylabizge, tanışlarımızga, başkalarının dinge kilüğüne sebep olurga mümkün. Yaman sözler söylesek, Biz şunu koytup söyleşecek biz bizim yakınlarımız yanında, koylalarımızda hem bu İslam dininin taralığına tügül, kirsinçe İslam dininin bütününe getirecek. Halkımızın bir kasır dinsizlikte buluğu, dinsiz terbiye oluğumuz her biri bizde de özünün izin kaldırdı. Biz bugün elhamdülillah farz namazlarını öterge deyip birge yığılabız. Biz birbirimizi tekşirmesek yine birge bula olabız. Eğer de şöyle işli olabız iken bizim soslarımız artır inşallah. Eğer de birbirimizin kimçiliğinde şıkınıp yatuğumuzun devamını itemiz iken biz bar bulganında, yine bugün kadar şu uzgertip kurulardan alıp 30 yıllap erişkenimizin ansında yukaltacak biz eğer de biz hamandar şöyle devam etsek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim sahabelerine sorgan, siz fakir kişinin kim iken bilesiniz mi deyip. Onlar ona bizim orada kimin akşası hem malı yok, şul fakir deyip cevap vergenler. Şunasın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etken. Şınlıkta benim ümmetimden fakir bulup şul kişi sonra kim kıymet gününe namaz okuyan, oraza tutkan hem zekat birgen halde yulga. Ek kim nedir suguğu, kim nedir kanun kuyuğu, kim nedir gaybetin silahı, kim nedir malın üzleştiriği, kim nedir suguğu sebeple, Onun yakşı amellerinin bir ölüşü birisine, bir ölüşü ikincisine bulunup verilir. Hem eğer de o şu kişiler bilen hesaplaşkançı onun yakşı amelleri bitse, o kişilerin noçer amelleri alınır, hem ona yazılır. Şundan sonra o kişi cehennemge ırgıtılır. Dünyalıktaki mal, dürüstlükte eden balasını kıtugül. Bizim en zor boylukımız, kılgan amellerimiz, izgi amellerimiz bugünkünde.
һәм менә шушы байлыкларыбызның, гамәлләребезнең шын кыйммәте кыямәт көндә күренәчәк. Шын байлыкка ия булучылар гына җәннәткә ирешәчәкләр. Әбу Лейс әс-Самарқандиның Тәнбихул Гафилин китабында китерелә Фақих радыялган әйтте: "Гайбат 4 төрледер. Бер яктан гайбат күфер, икенче яктан ул мунафиклыктыр, үшенче яктан ул гынах, дүртенче яктан рөхсәт ителгәндер. Дүртенче гайбатны сөйләгән кеше әҗерледер. Әмма күфер гайбат булган гайбат ул мусульманның гайбат кылуыдыр. Ул мусульманга әйтәләр: "Гайбат кылма" дип. Ул әйтер: "Бу гайбат түгел. Мин бу хакта дөрес сөйләүчедер" дип. Хаклыкта ул Аллаһ Таала харам кылган нәрсәне халал кылды. Кем Аллаһ Таала харам кылган нәрсәне халал кыла, күфер булыр, Аллаһ Таала сакласын. Әмма мунафиклык булган гайбат ул кешенең кешене гайбат кылуы, ул гайбат кылына торган кешенең исемен атамый, бу гайбат белән үзен муттакин кеше итеп күрсәтергә максатлана. Һәм инде исемен атамый, әмма инде үзен шулай-шулай сөйләр фәләннәр дип инде нин сөйләп үзен тақвалык итеп инде күрсәтергә тырышучы кешедер. Һәм инде бу мунафиклыктыр. Әмма гынах булган гайбат ул бер кешене атап, моның гынах икәнен белеп, бу кешене гайбат кылу. Бу гынахтыр, моның өчен тәбә кылу кирәк. Үзен яман эшләрен белдертеп эшләүче бозокны, яисә бидгат иясен гайбат кылу әҗерледер. Чөнки әгәр кешеләр аның турында белсәләр, ул кешедән сакланырлар. Аллаһ субхана тәала һәммәләрне дә гайбаттан ярак булучылардан насип кылсын, үзенең рәхмәтләренә ирешеп, үзе вагъда әйткән җәннәтләргә һәммәләрне дә ирешүләр насип кылсын. Баракаллаһу ли ва лакум фил Куръанил газим ва нафагъана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким иннаһу хуас самигул галим аль гафурур рахим аль муҗибуд дуа.